Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. $648 миллион хауаға ашты. Қырғалдарлар баюларын давам ете. Сказав, что это какие-то правоохранительные органы, соответственно, человек начинает пугаться, и у него уже происходит внутри реакция самозащиты. Көркем юбилейлар. Ознакай районында 100 яшар әбиләрне кытладылар. От всей души поздравляем от имени всех ознакаевцев с юбилеем. Вам здоровья, самое главное. Икенче икмәк. Бәяләр арту рейтингында абсолют лидер бар. Новый урожай. В том году также новый урожай продавали 350 ведро, 5-литровое, там 4 килограмма. Я не считаю, что это дорого, это дешевле, чем в магазине. Урсала микрорайонында гомуми практика табибы һәм педиатрның заманча офисын төзү дәвам итә. Эшләрне көзгә кадәр тәмамларга планлаштыралар. Бүген төзелеш мәйданчыгында бинаның тышкы кыяфәте һәм эчке эшләр алып барыла. Ремонт барышын без дә күреп кайттык. Здесь вход в педиатрию. Детский педиатр, прием, главный вход получается. Объектның ішінде башкарыла торган эшләр тәмамланып килә ди төзелеш участогы начальнигы. Хәзер төзүчеләр жылыту һәм электр белән тәмин итү системаларын монтажлыйлар. Идәннәргә плитка җыялар һәм керү төркемен җиһазлыйлар. Здесь зона ожидания, как ресепшн. Небольшой тоже игровой столик там для детей. Здесь будет смотровой бокс. Больных будут принимать с того входа, там просматривать, будут уже пропускать дальше. Бинаның бер башыннан кичкенәләрне кабул итсәләр, икенче башыннан өлкәннәрне кабул итәчәкләр. Хәзерге вакытта әлеге ике як тоташкан, ләкин тиздән инде белгечләр биредә ишек урнаштырачаклар. Медицина учреждениесе бинасыннан тыш проект кысаларында янәшәдәге территорияны комплекслы төзекләндерү дә каралган. Әлмәт район бюджеты хисабына биредә керү юлы төзеләчәк, су үткәргеч сузылачак, шулай ук булачак табиб офисы тирәсендәге территория төзекләндереләчәк һәм яшелләндереләчәк. Данный объект начал строиться в связи с тем... Әлеге объект Урсала микрорайонының бик интенсив темплар белән үсүенә бәйле рәвештә төзелә башлады. Нәкъ менә безнең артта күп балалы гаиләләр өчен бүлеп бирелгән участоклар урнашкан. Бу объект бөтен микрорайонга хезмәт күрсәтер дип көтелә. Бүгенге көнгә төзелеш эшләре 60%-ка башкарылган инде. На сегодняшний день выполнение по строительно-монтажным работам составляет 60%. Төзүчеләр эшләрне 1 сентябрьгә кадәр тәмамларга планлаштыралар. Төзелеш озак һәм актив тормыш милли проекты һәм сәламәтлек саклауның 1-нче звеносын модернизацияләү федераль проекты ярдәмендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән чынга ашырыла. Әлмәттә шәһәрнең төп транспорт артерияләренең берсе Ленин урамын капиталь ремонтлау дәвам итә. Эшләр 1 июльдә башланды. 25 августта инде тәмамланыр дип көтелә. Ремонтлана торган участокның озынлыгы 2,3 км тәшкил итә. Эшләр 2 этапта алып барыла. 1 этап Фәхретдин урамыннан Радищевка кадәр 25 июльгә кадәр тәмамланачак. Икенчесе Радищевтан Мәрҗәнигә кадәр участокны үз эченә ала. Ул 27 июльдә башлана. Барлык эшләрне Татнефтедор компаниясе башкара. Капиталь ремонт кысаларында асфальт катламы алмаштырыла, яңа гранит бордюрлар куела һәм җәяүлеләр кичүен күчереп, Ленин-Чехов киселеше үзгәртеп корылачак. Проектның мөһим бурычларының берсе велоюлларны тукталыш павильоннары артына күчерү.
как сегодня знаете, есть участки, где велодорожки проходят спереди. Бүгін білгенігізше велоюллар остановка қаршында орнашқан. Ленин урамы бойлап юғары қорқынышлы 4 участок бар. Онда жемағат транспорты пассажирлары тошқыны велосипед һәм самокат қолланышылар біле кесіше. Шуңа конфликтлы вәзгият туа. С ними проходят велодорожки, что создает конфликт при посадке и высадке пассажиров. Реконструкция қысаларында павильонлар юл қырыйына яқынрақ, лекен норматив бойынша болған 2 метр аралықны сақлап көшіріләшек. Үстәмә велосипед юллары олар артынан узашак. Юлның бұрғалануы барлыққа келу самокатта һәм велосипедта йөрүчеләрнең тизлеген киметәчәк дип көтелә. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе ярдәме белән районда быел 80 урамда капиталь ремонт ясалачак. Аларның гомуми озынлыгы 35 километр тәшкил итә. Кыргылдарлар Әлмәт халкының ышанучанлыгыннан баюларын дәвам итә. Быелның беренче 6 ай эчендә аферистлар шәһәр халкына 648 миллион сумнан артык зыян китергән. Бу узган елның 12 аенда күрсәткечне 35%-ка арттырган. Россия Федерациясе территориясендә мошенникларны ачыклау һәм булдырмау буенча хукук саклау органнарының көндәлек эшенә карамастан, аларның саны кимеми. Кыргылдарлар халыктан акча тартып алуның яңа схемаларын уйлап табуны дәвам итә. Айрыша популяр төрләр турында алдағы минутларда. Әгәр 3 еллык риск төркемендә күбрәк пенсия яшендәге кешеләр булса, бүген кыргылдарлар тозагына яшьләр дә, урта яшьтәгеләр дә, хәтта балалар да эләгә. Кешеләрне алдау өчен еш кына аферистлар төрле дәүләт ведомстволары, Энергосбыт, пенсия фонды һәм башка хезмәткәрләр булып танышалар. Җинаятьчеләрнең риваятләре төрле. Ресурсларга керү мөмкинлеген торгызудан алып, пенсиягә гариза язу өчен язылуга кадәр. Беренче чиратта алар әлбәттә код сорыйлар. Алга таба инде тулы бер тамаша башлана. Буквально тут же поступает следующий звонок. Шунду икенче шалтырату була. Шалтыратучы үзен дәүләт хезмәтләреннән дип таныштыра. Ул билгесезләр сезнең барлык шәхси мәгълүматларыгыз буенча керү мөмкинлеге алдылар, заемнар һәм кредитлар рәсмиләштерергә тырышалар дип. Кеше паникага бирелә һәм контрольне югалта. Шуңа кыргылдыр аның белән бик гади идарә итә ала. Человек впадает в панику и начинает уже не контролировать себя от слова совсем. Сатып алу, сату, инвестицияләрдә акча эшләү, кыргылдарлар бер катлы гражданнарның акчаларын үзләштерү мөмкинлеген кулдан ычкындырмый. Практика күрсәткәнчә, мошенниклар һәркемгә диярлек шалтырата. Билгесезләр үзләрен төрлечә таныштыра, ләкин аларның максаты бер – акча үзләштерү. Шушы көннәрдә алар безнең хезмәттәшебезгә дә шалтырата. Кыргылдарлар менин посылка турында бүтән мәгълүматны беләләр, аның нинди авырлыкта икәнен, нинди суммага булганын. Шуңа күрә шикләнүләрем бераз артка китә башлады, ләкин алар тиздән код сорадылар миннән, шуннан соң безнең сөйләшү тәмамланды. Җитәкчеләрнең фейк аккаунтларының хәбәрләре дә хәзер зур популярлык җыя. Алдауның асылы җитәкче хезмәткәрдән проблеманы хәл итүне яки билгеле бер акча суммасын күчерүне сораудан гыйбарәт. Мисал өчен бу язда Әлмәттә яшәүче шулай 29 миллион сумнан мәхрүм кала. Аның социаль шелтәрендә җитәкчедән компаниянең барлык хезмәткәрләре террорчыларны иганә итүдә шикләнә дигән хәбәр килә. Ират кыргылдарларның кушуын үти һәм акчаларны куркынычсыз счетта тикшертә. Кредит ала, машинасын һәм акцияләрен сата. Алдау турында җитәкченең үзе белән очрашудан соң гына аңлый. Сначала человека ввести, самое главное, в заблуждение. В заблуждение сказав, что это какие-то правоохранительные органы, соответственно, человек начинает пугаться, и у него уже происходит внутри реакция самозащиты. Шикле шалтыратулар булган вакытта иң мөһиме әңгәмәне вакытында әзергә ди хукук саклау органнары хезмәткәрләре. Пин-кодларны, картаның һәм арткы ягындагы 3 урынлы номерларын беркемгә дә әйтергә ярамый икәнен дә ассызыклый. Татарстан
Татарстанда бәрәңге озық-түлік продуктлары арасында бәяләр арту рейтингында абсолют лидер болды. Татарстан статының рәсми статистикасында шулай дип әйтелә. Республикада бір ел ішінде икенче икмәккә бәяләр 3 тапкырга диярлек уртача 273%-ка артқан. Ни өчен бәрәңге кыйммәтләнгән продуктлар исемлегенә керә һәм тагын нәрсәләргә бәяләр күтәрелә? Бу сорауларга җаваплар келесі материалда. Ирина Переслегина туклану продуктларын сату белән 10 елдан артык шөгыльләнә. Базарда бәрәңге кибеттәгегә караганда арзанрак чыгады. Август ахырында әлеге яшелчәнең бәясе дә төшәчәк дип фаразлый. Новый урожай. В том году также новый урожай продавали 350 ведро, 5-литровое, там 4 килограмма. Я не считаю, что это дорого, это дешевле, чем в магазине. Базарда продуктларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Чиянең килограммы 550, кыяр 150, Мария җиләге 650 сумга төшәчәк. 5 литрлы чиләк белән чия 500, ә крыжовник 1000 сум тора. Хәзер популярлыкны кавын белән карбыз да җыя ди сатучылар. Киштәләрдә әлегә чит ил вариантлары гына. Арбуз казахстанский и есть узбекский арбуз. У нас казахстанский арбуз очень красный, но не сладкий. Казахстан. А узбекский не слишком красный, но он очень сладкий. Бәясе арткан продуктлар исемлеге бәрәңге белән генә шикләнми. Соңгы ел эчендә кәбестә 65%-ка, суган 64%-ка, атланмай 46%-ка, ә балык 24%-ка бәясен арттырган. Шикәргә бәянең үзгәрмәве, ә макароннарга әз генә артуы кулланучылар өчен юаныч булып тора. Тавык йомыркасына һәм ярмаларга бәяләрнең төшү һичшиксез сөендерә. Шул ук вакытта ит продукциясе уртача 7,5%-ка, икмәк 12,5%-ка кыйммәтләнгән. Бәяләр үзгәреп тора инде ул. Инфляция дигән булалар бит инде. Бәяләр үзгәрә. Менә арбузларга вроде былтырда шундый бәя иде. Олай бик үзгәргәнен тоймыйм, арбузларның башка кыйбатрак кыласың, подешевле була инде. Цена, по-моему, каждый день повышается. Необходимое уж. Самое масло, самое дорогое. Ну и картошка дорогая. В магазине, если купить. Белгечләр бәяләрнең күтәрелүен корылык аркасында былтыргы уңышсызлык һәм саклауга чыгымнарның артуы белән бәйли. Башка темаларга. Гасырлар аша үтеп тормышның ачысын төшесен татыган хәлдә дә киләчәккә оптимист карашын, күңел кирлеген югалтмаган өлкән яшьтәге кешеләрне күркәм юбилейлары белән тәбрик итү Азнакай районында матур гадәткә әверелгән. Котлауларны Азнакайда яшәүче Ирина Слепова һәм Әсәй авылында гомер кичерүче Мөхәссәнә Рахманова да кабул итте. Алар Азнакай районының 100 яшәр әбиләре булдылар. Бу хакта тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез сюжетында. Бүген Азнакай районында 100 яшен тутырган 12 өлкән яшьтәге кеше яши. Шуларның берсен Ирина Антон кызы Слепованы тәбрикләргә район җитәкчеләре, хезмәттәшләре, якыннары җыйналды. От всей души поздравляем от имени всех азнакаевцев с юбилеем. Вам здоровья, самое главное. Ирина Слепова Оренбург өлкәсе Бугуруслан шәһәрендә туган. Элемтәче һөнәрен үзләштереп, шул өлкәдә күп еллар хезмәт куйган. Тормыш иптәше Бөек Ватан сугышы ветераны Павел Алексеевич белән алар 2 ул тәрбияләп үстерәләр. Бүген ул балалары тәрбиясендә 5 оныгы, 6 оныкчыгының яраткан әбисе булып гомер кичерә. Әсәй авылында яшәүче 100 яшьлек Мөхәссәнә апа Рахманова шулай ук котлаулар кабул итте. Тормыш сынауларын узган, сынмаган, сыгылмаган тыл фидакаренең гомере колхозда хезмәттә үтә. Мөхәссәнә апа бүген үзенең туган нигезендә улы Шамил һәм килене Раушания тәрбиясендә гомер итә. Күзлексез китап, газета укый. Татарстан урманнарында 226 сөйләүче яши. Мөхәссәнә апаның туган көнендә Әсәй авылы халкы зурлап урам бәйрәме оештырды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы.
Hürmetli тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль челтәренә кереп, лучше әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.